Хайырлы көннәр барыгызга дуслар. Әле генә кушылган безнең тамашачылар, без сезнең белән бүген турыдан-туры эфирда, камера безнең монда. Сәлам барыгызга да. Бүген безнең белән студияның кунагы, Камал мәктәбенең кунагы. Һәр монда язымда бик күп язылган. Безнең, димәк, кунак Татарстанның атказанган артисты Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры сәхнә теле укытучысы Инсаф Абдулла. Хайырлы кичләр, Инсаф абый. Һәм алкышлар. Һәм алкышлар, әйе. Хайырлы кичләр, исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар дип әйтәйин бу чиракта, артистлар, милләттәшләр. Шуннан да Камал мәктәбе, ул безнең инде офлайн барадыр, шулай сөйләшик инде бит. Хәзер инде онлайнга күчтек шушы вазгыятьтә. Ләкин ничек кенә булса да бу эш туктап тормады, анысы әлбәттә әйбәт. Бүген без ниһаять 2 микрофон белән чыктык, дуслар. Моңарчы 1 микрофоны тегендә монда йөртә идек, хәзер инде 2 микрофон белән. Бүген безнең тема нәрсәгә күбрәк багышланган, Инсаф абый? Инсаф абый дисәм шулай мөмкинме? Мөмкин, әлбәттә, татарда абый апа бит инде ович овналар ул ничектер башка нидән кергән әйберләр. Безнең татар инде абый апа белән күнеккән. Сәхнә теле нәрсәгә? Ул сәхнә теле нигездә бит инде безнең сөйләм теле дип әйтик инде. Димәк, безнең бүген тема сәхнә теленә кагыла. Шулайрак булыр. Дус, әйе. Безнең сәхнә теле дигәндә әлбәттә инде тамашачылар, тыңлаучылар нәрсә өчен кирәк ул сәхнә теле, кирәкме ул, юкмы дигән бәлки бәхәсләр дә чыгарга мөмкин. Кай вакыт шундый фикерләрне дә ишетергә туры килә. Әгәр дә кеше үзе сөйләшмәсә, укытып кына аны сәхнә теленә яисә сөйләшергә өйрәтеп булмый дигән. Бәлки бу шулайдыр да. Әмма дә ләкин теләге булган кеше әлбәттә инде менә шу безнең әдәби нормаларны, төшенчәләрне үзләштереп, ул матур итеп кенә сөйләшергә өйрәнә. Һәрбер нинең профессияның дип әйтик инде нигезе булган кебек, сәхнә телендә бит алдан яга хәтле үзенең өйрәнү этабы бар дип әйтик бу чирак. Тамашачылар белән дә исәнләшеп алыйк. Монда инде яза башладылар, Инсаф абый, Абдулла, без сезне яратабыз дип язганнар. Ай, рәхмәт. Хәерле кич дип яза безнең Розалия Закиева. Хәерле кич барыгызга, дуслар. Әкренләп кушыласыз. Без сезнең барлык язган комментарийларыгызны укып барырбыз. Сорауларыгыз булса, сорауларыгызны бирегез. Бүген барлык булган кызыксындыргыч сорауларыгызга Инсаф абый, Абдулла җавап биреп барыр. Инсаф абый, мин сезгә әзрәк сораулар әзерләдем. Сәхнә теле буенча кагылган сорауларга җавап бирсез дип уйлыйм. Димәк, беренче сорау шушындый. Сөйләм теленең әһәмияте актерлар өчен нидә? Һәм шулай ук җырчылар өчен, безнең татар сәхнәсендә булган җырчылар өчен сәхнә теле кирәкме? Мондый сорау кирәкме дигән сорау әлбәттә бүген ул бик кирәк. Элегрәк дип әйтик инде безнең җәмгыять совет заманында укыган бала инде без анда мондый сорау татар теле яисә сәхнә теле кирәкме дигән сорау тумыйдыр. Чыннан да укырга килгән студентлар дип әйтик инде безнең буын студентлары, без дә заманда студент булдык. Һәм инде 90-нчы елларда килгән студентлар, һәм инде 2000-нче, 2010, 20-нче елларда килгән студентларның аермасы шактый зур. Монда безнең формациябыз дибез бит инде, ил үзгәрә, дөньяга караш үзгәрә, нидер яңалыклар килеп керә. Һәм шуның белән безнең телебез дә үзгәреш кичерә. Тел ул әдәбият, тарих белән тыгыз бәйләнештә бара. Шуңа күрә вазгыятьтә нинди үзгәрешләр булса, аның йогынтысы әлбәттә инде безнең телебезгә дә килеп керә. Менә бүгенге көндә безнең интернет системасы килеп кергәчтен күпчелек сүзләр үзгәрә. Әйе, күпчелек сүзләр үзгәрә. Яисә аны бит инде менә татарча да әйтергә мөмкин, ләкин инде аның чыганагы сүз менә башлангыча нинди телдә башланган булса, ул шул телдә безгә килеп керә. Шуңа күрә без шуны кулланырга мәҗбүр булабыз, теләсәк теләмәсәк тә. Күп интернет челтәрендә татарчалаштырылган, татарча телендә тәрҗемә ителгән сүзләр колакны ничектер җыра дип әйтимме. Шуңа күрә мин бу яктан
кайбер сүзләрне ничек алар бар, шулай калдырырга теләр идем. Татарча ул ничектер? Ну, менә безнең, беләсеңме, Илдар, колакны яра дигән әйбер, ә мине менә шу чит телдә әйтелгән сүзләр минем колагымны яра. Татарчалаштырганы түгел. Чыганагы бит чит илдән. Чыганагы чит илдән, әмма дә ләкин мөмкин кадәр аны үзебезнең телгә яраклаштырырга була, чөнки безнең әйтик, менә әйдәгез ераккарак китеп алыйк бит. Тимер, бакыр кую, алтын, көмеш әйберләрне ясау ул безнең халыктан, Булгардан килгән әйбер. Һәм инде тимерне кую дигән сүз бар бит. Ул ни өчендер кую булып кирип китмәгән. Башкачарак. Урыс теленә дә кирип китмәгән, башка илләргә дә кирип китмәгән, югыйсә тимерне безнең төрки халыклар куя башлаган, эретеп. Менә шуңа күрә, монда, заманнар икенче булган әлбәттә, шуңыл белән әгәр дә ул мөмкин икән безнең телебезгә ничектер татарчалаштырырга, аны без алырга тиеш. Телне без шулай гына саклап кала алабыз. Чөнки сүзнең әһәмияте, аны әйтеп бетергесез, аңарга шул хәтле көч салынган сүзгә, без аны аңлап бетерә дә алмыйбыз. Ул илаһи бер безнең җибәрелгән дип әйтегез, шундый безнең өчен, кешеләр өчен җибәрелгән бүләк дип алырга да була сүзне. Монда кешеләр язалар. Рәхмәт җавабыгыз өчен. Шулай да икенче сорауга әле мин җавап ишетмәдем. Кирәкме безнең җырчылар өчен сәхнә теле дигән? Җырчылар өчен кирәкме дигәндә. Кызганычка каршы теге сүз бар бит, кемгә эткә дип таяк атсаң, җырчыга барып тия диләр бит. Бу минем сүзем түгел, сәхнәдән әйтелгән сүзләр. Шуңа күрә җырчылар шактый күп, ул шулай кирәктер дә. Ләкин алар арасында төрлесе бар. Менә шушы әйберне уйларга кирәктер, ниндер, мин белмим, әйтә алмыйм. Алар һәрбер тыңлаучы, тамашачы үзенә кирәкле, үзенең күңеленә хуш килгән җырчыны тыңлый, кабул итә, жанрны дип әйтегәндә бит. Әмма дә ләкин бу чиракта сүзнең кадере югала. Һәм инде менә бу төрле татар авазларының русчалаштырып әйтелүе дип әйтегәндә, яисә аны аңлап, сүзен аңламыйча җырлаулар, кабул ителми. Менә минем тарафтан, күп кенә тамашачылар тарафыннан, яисә нәрсә турында җырлый ул дигән сүз ни? Күпчелек кеше үз эшеннән чыгарып җырламый кебек. Монда үз эшеннән түгел, Илдар, юк. Мәгънәсен белергә кирәк, нәрсә турында җырлаганның төбенә төшәргә кирәк. Чөнки җырның нигезендә беренчел сүз, аннан соң гына башкаручының өч автор бар дибез бит. Бу чиракта сүзнең мәгънәсенә төшенмичә, мәгънә сүзнең генә түгел, менә текстның дип әйтик, җыр текстның мәгънәсенә төшенмичә, ноталар гына җырлау, ул безнең халыкка хас түгел. Безнең халык мәгънәсен аңларга тырыша. Италиядә бит анда әлбәттә көй, музыканы күбрәк Европа илләрендә тыңлыйлар. Ә безнең халык үзенчәлекле. Чөнки авторлары да төрле, музыканыкы бер композитор, сүзләрнеке мәсәлән бер автор, һәм һәрбер автор ниндидер бер үзенең өлешен кертә. Монда төрле дип әйтергә кирәкми. Әгәр дә композитор шушы шигырьгә, сүзләргә музыка язган икән, димәк, ул аны нәрсәсе беләндер кызыксындырган һәм нәрсәсе беләндер җәлеп иткән. Шул чиракта гына иҗат ителә. Ә менә мин җырларга телим, шушыны языйм әле дип түгел, бүген кызганычка каршы менә шундый сентименталь, мәгънәсезлек теге сүзләр тезмәсе, матур сүзләрне тезгәннәр дә шуны җырлыйлар. Аны җырлыйлар да оныталар. Бәлки шулай кирәктер дә. Әзрәк инсафа укып алыйк, кешеләр яза. Нидәгез? Мин чыгып киттем ялгыш. Так, сезнекендә сез кергәнегез буя үзегез. Бар, тоже нәрсәдер бар. Менә сез дә чыгып киттегез. Менә башланды. Бармы берәрегездә кем Инстаграмда утыра? Менә. Юк, безнең сораулар һәр югалды чыккач инде. Шулаймы? Ялгыш дуслар телефоннан басылды, шуңа күрә гафу итәрсез, сорауларыгызны киридән язсагыз рәхмәтле булыр идек. Икебез дә ялгыш бастык. Без телефоннан утырмыйбыз, компьютер аша чыгабыз. Телефоннан без бары тик сезнең язган комментарийларыгызны укып барабыз. Шуңа күрә гафу итәрсез, киридән сорауларыгызны язсагыз рәхмәтле булыр идек. Без менә күргән сорау монда сораумы бу? Хәр укыйбыз. Сезне тыйнак культурада бар шын диктор Рөстәм Нәби, сезнең, так, сезне тыйнак культурада
барышын диктор Рөстәм Набиуллин 2-1 сау сәламәт булыгыз, хәзергеләрнең шиле пешле дип яза. Безгә шундый аккаунт ГБ 2019 2019. Хисмәтуллин, нигә бүгенге эстрадага мәгънәсез җырлар дип яза Хисмәтуллин. Камал артистлары белән ничек эшләүе авырмы, җиңелме дип яза Розалия Закиева. Хисмәтуллинның соравына җавап сездә булырмы? Нигә җырлар шундый? Мин әйтә алмыйм нигә андый икән. Сүзләр буенчамы, көй буенчамы күбрәк? Монда мин уйлыйм, сүзләр дә һәм көй дә булырга мөмкин. Мин ул сорауга җавап бирә алмыйм ни өчен алай икән. Чөнки бу җыр башкаручы, җырчының зәвыгыннан тора. Иң беренче чиратта. Һәм бу чиракта миллилектән дә килә дим. Үзенең әгәр дә кеше үзен татар кешесе, татар җанлы итеп сизә икән, ул ниндер мәгънәсез җырларны башкармый. Һәм инде акыл дигән әйбер бар бит кешедә. Рөстәм абый беренче сорау бар янда бит безнең. Анда Рөстәм абый Набиуллин, бәлки син Илдар белмисеңдер дә бит. Әмма дә ләкин Рөстәм абый Набиуллин ул безнең бик атаклы дикторыбыз, аның 60 елга якын гомере Татарстан телевидениесе белән бәйле, 56-мы, 57-ми ел, бүген көндә дә ул телевидениедә эшли. Әле ул вакытта ТМВ дип та аталмагандыр. Юк. ГТРК Татарстан телевидениесе дип аталадыр инде шул вакытта. Рөстәм абый 91-нче елны дикторлык эшеннән китте, ләкин ул телевидениедә калды, ул анда эшли бүген көндә дә. Һәм инде Рөстәм абый менә шу дикторлык эшеннән киткәчтен, вакант урын барлыкка килгәчтен, конкурс игълан итте. Менә шул конкурста менә сезнең каршыгызда утырган Инсаф җиңеп чыкты. Мен Рөстәм абый урынына килгән кеше дип әйтергә кирәк. Сезнең укытучыгыз дисәгез дә була. Мин бик яхшы коллектив үзем менә шунда әйтеп китим инде, бәлки бүген бу кагылмыйдыр да, ләкин сүз чыккасын әйтмичә булмый. Бүген безнең иркен тема булырга тиештер дип уйлыйм. Чөнки безнең тема сәхнә теле дип игълан ителгән. Сәхнә теленә кагылачакбыз. Әмма дә ләкин ул вакыттагы дикторлар, алар әлбәттә сайланып алынадыр. Бик әйбәт коллективка килеп эләктем мин. Анда безнең атаклы дикторларыбыз гомер буе эшләгән Лиза Гидуллина, Рәйсә Гәрәева, Илфат Абдрахманов, Наиля Панугманова, Рәйсәне әйттем бит, Гәрәеваны һәм Рөстәм абый әлбәттә. Менә шу коллективта аларның инде тәҗрибәләре тупланган, озак еллар эшләгән коллективка килеп эләктем һәм минем өчен анда эшләү үзе бер зур тормыш мәктәбедә булды, профессиональ яктан гына түгел. Шуңа күрә мин һәр вакыт һәммәсенә рәхмәтлемен һәм мин аларның барысына да шушы туры эфирдан файдаланып рәхмәтемне әйтәм. Аннан соң та укытучыларым турында сүз башлаган икән. Мин 88-нче елдан радиода эшли башладым диктор булып. Монда шулай ук ул вакытта ничек аталайды радио? ГТРК шулай ук ГТРК Татарстан радиосы дип аталадыр. Һәм инде Фәйрүзә апа Мәсхутова, Фәйрүзә Исхакова, Фәйрүзә Мәсхут итеп беләсең, Актаныштан син аны Илдар белергә тиешсең, синең якташ. Шуннан соң Тәлгать Хаматшин эшлидер. Бүген көндә инде ул хәзер эшләми, китте эштән. Таис Андреевна эшлидер янда, Калугина, Фирдәүс Ганиева, менә рус телендә баралар ялар. Микрофон белән мин шунда эшләргә өйрәндем. Чөнки сәхнәдән сөйләү һәм радио микрофонга сөйләү, тавышны киләү, ул бик четерекләй бер микрофон, радио микрофоннан бик тоялар алар бит. Ничек сулыш алганыңны да, ялгыш ниткәнеңне дә бит. Һәм колакка тамашачыга ярып керә радио тыңлаучыга бит инде. Менә шу ул вакытта мин театр училищесында укыйдым һәм театр училищесында мин шулай ук укытучыларым минем тормыштан мен әйбәт укытучыларга туры килдем мин. Шулай Ходай Тәгалә җибәргәндер миңа укытучыларны. Асия апа Хәйруллина сәхнә телен мин аңарда укыдым. Бик күп монда Камал театрында эшләгән артистлар да, башка театрларда, татар театрларында эшләгән күп кенә артистлар, алар Асия апа мәктәбен үткән кешеләр. Ул татар сәхнә теленең укытуының методикасына нигез салган кеше. Һәм моны беркем дә инкар итә алмый, ул бөтен гомерен шушы театрга багышлаган һәм сәхнә теле укытуга багышлаган укытучы. Аны бөтен артистлар да, бөтенесе булмаса да, күпчелек укучылары аны рәхмәт белән искә алалар. Һәм инде мастерство дибез бит инде. Мин Шамил абый Бариевта һәм Рабит абый Батуллада укыдым. Алар да шулай бик
сәләтле һәм инде оста укытучылары шул мәктәпне үтәргә туры килде миңа. Инсаф абый, сүз уңайыннан менә шулай сезнең кебек матур итеп әдәби сөйләшү өчен нинди китаплар киңәш итәр идегез? Укырга. Ләкин анда белмим, Нинди сабак алырга нинди бер укытучылар, бәлкем хәзер кайда менә шушындый белем алырга була, мәсәлән, бер нинди Казанда. Әлбәттә, безнең сәхнә теле дип әйтгәндә һәм актерлык осталыгы буенча татарларга бары тик шушы Казан гына белем бирәләр, Мәскәү инде руслар өчен дип әйтик киңрәк. Мәскәү, Питер, башка уку йортлары бар Россия буенча. Безнең инде нигездә Казан, нигездә түгел, Казан гына инде. Театр уку йортларында була белем алырга әлбәттә, ләкин белем алу дигәндә ул белем алу, белем бирү түгел. Мин күпме дәрәҗәдә теге омтылсам да кемгә нәрсәдер бирергә, алырга теләмәсә, аны булмый. Менә ябышып ятып укый икән, без шул вакытта укытучылар бирә алабыз. Әгәр дә теләге булмаган кешене, укый инде, ул ярый укып чыга инде. Алга таба ничек була аның тормышы әйтеп булмый. Сәхнә телен көндә үзләштергән очракта гына аңа ниндер ирешергә була. Матур итеп сөйләү дигәндә, бәлки минем сөйләмне кемдер яраталар, кемдер яратмыйдыр әйбит. Ансы сүз дә юк. Бөтен кешегә ярап бетеп булмый һәм мин яратам. Рәхмәт. Аңа омтылырга да кирәк. Омтылырга кирәктер, ләкин алай була алмый. Без бит фикер йөртәбез, акыл, зиһен бар бездә. Шуңа күрә бөтен кешегә дә ярап бетеп булмый, яратмаска да мөмкин. Ул шулай да. Әмма дә ләкин барыбер үзеңне тавыш мөмкинлекләреннән чыгып әйбит. Тембрын көйләү, дөрес сөйләү, авазларны дөрес әйтү. Менә буларга ирешеп була, чөнки кемгәдер табигый бирелгән. Табигый бирелгән тавышта була бит. Әмма дә ләкин бар аны көйләп була, ниндер кытыршылыклар булырга мөмкин. Ул физик кимчелекләр, ниндер суык дигән тавыш ярыларына яисен нәрсәдер ниләр белән монда көйләргә була, ничектер давалап, аны сулыш күнегүләре, диксон күнегүләр, тел, бар инде аның ниләре, нечкәлекләре бу чиракта. Инде ничек сөйләм телеңне үстерү ансы кешенең үзеннән тора. Әйтик, бер шигырь ятлап, бер хикәядән үзек укып кына сөйләмне үстереп булмый. Кеше укырга тиеш. Әгәр дә кешенең белеме киң икән бит, эрудированный дибез бит инде, эрудициясе бар икән, бу чиракта ул нитәлә сөйли ала. Теләсә нинди темага дип әйтгәндә, яисә шуның янында булып йөреп булса да ул йырып чыга. Монда бары тик укырга, белем тупларга кирәк. Үзеңне нинди юнәлештә үстергә телисең, шул якка бара бит. Әгәр дә син компьютер буенча, программирование буенча барасың икән, кирәк түгел. Шунда утырасың программирование буенча. Әгәр дә тел икән, менә мин инде ничәнче елдан, 86нчы елдан нигездә дип әйтегән шушы укыйм. Тел буенча бит инде бара минем эшем. Көндә мин үземә ниндер яңалык табам. Чөнки әле һаманда күнегүләр ясыйсызмы? Күнегүләр ансыз булмый, чөнки бит әле мин укытам, теләсәң теләмәсәң дигән чиракта. Ләкин әгәр дә актер дип әйтгәндә, тел белән эш итә торган сәхнәдә уйный торган җырчы менә шу күнегүләрне эшләүдән туктый икән, аның профессиональ үсеше туктый. Чөнки училищеда, институтта дип әйтгәндә, театр уку йортларында белем алып чыгып кына соңыннан шушы алган әйберне үстерми икән, кеше дәвам итми икән әйбит. Анда тукталып кала, ул тиз югала. Монда менә шул көндәлек эш, күнегүләр. Әйтик, балет биючылары, опера җырчылары, алар көндә әйбит, ниндер разминкалар эшләр әйбит, балетта сәхнәгә чыгыр өчен алар әйбит анда ким дигәндә 2-3 сәгать станок янында күнегүләр эшләр. Безнең кызганычка каршы актерларыбыз кайберләре әйбит, бу турыда уйламый. Барып нитәм, юринлайтер бала да бетте. Ләкин тавыш, сулыш, дикция, алар һәр вакыт сөйләм аппараты, ул һәр вакыт әзер булырга тиеш. Теләсә кайсы вакытта тотып без сөйлә алырга тиешбез әйбит. Шуңа күрә ул тиз онытыла. Автомат дәрәҗәсенә җитмәй икән, бу чиракта онытыла. Мин аңлыйм, теге кешенең кәефенең төрле вакыты була, әмма дә ләкин бар үзеңне тонуста тоту дигән әйбер ул актер өчен иң мөһим әйбер. Менә бу көненә әйтик 10-15 минут вакыт та җитә кай вакытта, чөнки әгәр дә күнектергәнсең икән үзеңне, ул шул. Без Илдус Фәиз белән бер группада укыдык һәм общежитиедә бер тулайтыракта бер бүлмәдә яшәдек укыганда. Училищега китәр алдыннан торгачтан ярты сәгать без әле күнегүләр эшлидек, аннан соң чәйләр эчеп
ашап ішіп шығып кетедірек училищеға. Біз Караваевада тұрадырық мына шул вақытта. Театр училищесі біздің митинде өзекті мында Гоголь урамында. Мына шуңа күрә теләге болған кіші ирешә нәрсәгәдер. Юк икән анда инде. Сұрауларың бар. Инсаф абай әзрәк укып алыйк. Сораулар булачак, әлбәттә, дуслар да яза. Сәхнә телен кемнәргә өйрәтә Инсаф Абдулла? Камал театры артистларына да сәхнә телен өйрәтәме дип сорау бирә безгә Асия. Шулай ук сәламнарым җиткерәләр. Исәмсез барыгызга, сәлам барыгызга дуслар. Кемнәр яңа гына кушылды, безнең бүген кунакта Камал мәктәбенең кунагы, сәхнә теле укытучысы Инсаф Абдулла. Шулай ук мин алып баручысы, менә дөресме? Алып баручысы дип әйтәләрме? Алып баручысы дип. Юк, алып баручы. Алып баручы. Үземә алайсам моны истә тотырмын. Инсаф абыйга рәхмәтләребез шиксез дип яза Булат Гатаулин. Кореев театрында артист булып эшли, бик талантлы җегет. Мин дә укып чыкты. Театр училищесында. Сәлам буласыз. Күпме вакыт эчендә тавыш куярга мөмкин дип яза Гөлүсә Соңгатуллина. Һәм шулай ук иләктән сайлап алынган талантлар алар хәзер булдырамы, булдырмыймы, батырлыгы булса сөйләтәләр. Хәзерге алып баручыларны, җырчыларны тыңлыйсы да килми дип шулай ук яза безнең бүгенге даими язып баручы тамашачыбыз. Беренче сорауга килгәндә, димәк, монда сәхнә телен кемнәргә өйрәтә Инсаф Абдулла дип яздылар, һәм шул ук кеше яза Камал театры артистлары. Беләсең, әйбит монда инде теге Яшырын Батырын түгел, син театрда эшләгәчтең, шулай ук беләсең. Камал театрында мин шулай ук дәресләр алып барам. Актерлар белән дә тренинг дип атала инде ул. Спектакль алдыннан актерлар белән кайбер спектакль алдыннан да разминка дип әйтәбез инде. Һәм инде актерлар белән авырмы дип сораганнар. Юк, айрым эшләү дип әйтәң, текстында эшләү, күнекмәләр эшләү. Менә шундый ул кирәк, чөнки көндә эшләп тормагач дип әйтәң, без укытучылар шушы әйбер белән гел шөгыльләнәбез. Һәм инде мөмкин булса мин тавыш операторы буларак менә булай. Без тоемлый башлыйбыз әйбит. Әйтелешен ишетәбез, ниндер авазны дөрес әйтми, әйтеп битермимен, шундый әйберләр белән. Логикасы басым дип әйтик, сүз басымы, логик басымнар, мәгънә басымнары, менә шуларны актерлар белән эшлибез бергәләшеп әйбит. Чөнки читтән ул ныграк ишетелә. Режиссерның куйган таләпләреннән чыгып без менә шу текст белән эшлибез. Нигездә күбрәк текст белән эшләү. Аннан соң тагы кемнәргә? Җырлы спектакль булса, сез катнашмыйдыгыз? Юк, мин җырлы катнашам, ничек сүз теге мәгънәсе, нота, әлбәттә вокал, икенче кеше, мин бит укыта. Юк, тел шулай ук үтә идеме тел күнегүләре? Тел күнегүләре, сөйләм күнегүләре дип әйтик инде монда, сәхнә теле күнегүләре әлбәттә алар үтә. Чөнки беләсезме, менә җыр дип әйтәбез әйбит. Мин театр училищесында да укытам, музыкаль училищеда да дәресләр бар шулай гайбит. Һәм җырчыларга ни өчен кирәк? Әгәр дә без бигрәк тә мин җырчыларга аңлатырга тырышам, диксон күнегүләрне, сулыш күнегүләрен эшләп әйбит, вибрацион массаж дигән әйбер, тәнне язу дигән әйбит, сама массаж дип әйтәбез инде. Шуларны эшләгәннән соң, әгәр дә без тәнне үзаллы әзерлибез икән, һәм инде дәрескә керәбез икән, сәхнәгә чыгабыз икән, яисә инде менә уже распевка дибез бит инде әйбит, күнегүләргә киләбез икән, җыр күнегүләрен эшләргә. Анда безнең тәнебез әзер. Киеренкелектән дә физик киеренкелек беткән. Яңаклар, тел нителгән, йомшарган дип әйтик инде. Киеренкелек беткән дияргә була, физик киеренкелек. Һәм инде монда вибрацион массаж әйбит, бөтен безнең резонаторларыбыз яңгырый башлый, без тыштан яңгыратабыз аны әйбит. Һәм инде вокал укытучылары монда аларга эш җиңелрәк була, тизрәк кеше эшкә әзер була, җырга. Менә шуңа күрә алар бөтен сәхнәгә чыккан бөтен кешегә кирәк дип әйтергә, җырчыларга особо русча әйткәндә кирәк. Монда бер сорау шулай да булган, Камал театры актерлары белән авырмы эш итәргә? Розалия Закиева язып җибәргән. Розалия ханым ул шулай театр училищесын тәмамлаган. Шактый еллар филармонияда, хәтерем ялгышмаса, эшләп сәхнәдә шактый уңышларга ирешкән ханым.
Жеңел әлбәттә, чөнки Камал театры актерлары белән эшләүне башка Кечкенәдән үк башлады. студентлар яисә башка ниләр белән чагыштырып булмый, чөнки алар әзерлекле, алар нәрсә эшләргә кирәк икән белә. Һәм инде икенче яктан миңа авырракка туры килә, чөнки күнегүләрне катлауландырырга ничектер кирәк була алар. Шулай ук мин белгәнемчә, сез күбесе белән укытучылары да булып торасыз. Шуңа күрә сезгә кайбер актерлар белән уңайлыдыр дип. Әйе, кайберләре, минем укучыларым, алар белән инде миндә укыганнары да бар. Бүгенге көндә әле укыйлар, Алла бирсә инде менә институтны тәмамлагачтан театрга эшкә килерләр дигән өмет тә бар. Менә шуңа күрә сәхнә тел ул бөтен кешегә кирәк дип әйтергә кирәк. Әмма дә ләкин менә анда тагы күпме тавышны ни вакытта Күпме вакыт эчендә тавышны куярга мөмкин. Әлбәттә бу кешенең үзеннән тора. Нәрсәдән башлана иң беренче? Без сулыш дибез бит инде. Сулыш, әгәр дә безнең сулышыбыз дөрес икән, ул вакытта безгә җиңелрәк. Сулыш әгәр дә дөрес түгел икән, безнең тавышның көче булмый. Әйе, безнең Ул ишетелми. Тавышның көче булсын өчен әйбит безнең апора дибез бит инде әйбит, монда касык илеше безнең әйбит. Эшләргә тиеш, шулай нык булырга тиеш, теге мускуллар әйбәт эшләргә тиеш. Менә шуңа күрә аның кичкенә генә нюанслары бар, бурча әйткәндә, әмма дә ләкин ул этаплап эшләнә, бөтенесе бер юлы түгел. Әгәр дә кешенең теләге бар икән, ул аны үзләштерә һәм 3-4 ярты ел, 4 айда ярты елда ничектер килеп җибәрергә була бу чиракта. Теге менә 2 дәрес алдым да, шуның белән бетте түгел. Әйе. Диксон күнегүләрне әлбәттә инде безнең аннан соң кимчелекләр була бит, теге диалекталь кимчелекләр дибез, бар әдәби норма, бар җирле сөйләм. Менә шуңа күрә ул безнең әдәби норма ул җыелма бер тел дип әйтегендә, бит бөтен нормаларын кертеп, уртак бер нигә китерелгән, кагыйдәләр тупланган. Бар җирле сөйләм. Җирле сөйләм ул безнең табигый телебез, ана телебез. Шуңа күрә мишәр дибез әйбит анда, менә сезнең Актаныш яклары сөйләме бит, Минзәлә сөйләме дибез әйе. Типтәрләр, кемдер әйтә, башкорт дип тә әйтә инде. Кемдер әйтә, башкорт дип тә баталган. Әмма дә ләкин ул җирле сөйләм һәм ул сезнең дип әйтегендә һәркемнең ана теле. Шуңа күрә ул татар телендә генә түгел, бөтен телләрдә диалектлар бик күп. Менә шул бер уртак телгә китерелгән һәм инде сәхнәдән чыгыш ясаган кеше, лекциялар укыган дип әйтегендә халык алдында чыгыш ясаган һәрбер кеше әдәби нормаларны белеп кулланып эшләргә тиеш. Менә чыгыш укытучыларга да кирәк улай бит. Дәрес алып барган математика укытамы, физика укытамы татар теле турында. Татар телендә әйткән дә юк инде. Алар әдәби нормаларны белеп һәм кулланып эшләргә тиеш булалар. Идә, пожалуйста, рәхим итеп сөйләшсәләр, ләкин әдәби норма ул закон. Алайсаң шундый сорау. Шәхсән миннән, мин еш кына сезнең сәхнә теле дәресләрен күзәтеп бардым. Һәм сорау шундый: ни өчен сәхнә телендә безнең яшь артистлар гына катнаша спектакль алдыннан? Алар бит инде күптән түгел генә шул күнегүләрне 5 ел дәвамында ясап, имтиханнарын тапшырдылар. Соңыннан инде аларның үткән бу күнегүләр барыбер онытылмаган дип уйлыйм. Ни өчен безнең өлкән артистларыбыз сәхнә телендә катнашмый? Катнашалар ни өчен катнашмый? Безнең күпчелек очракта Илдар абый Хәйруллин һәр вакыт сәхнә телендә ул спектакль бар икән килә бит. Әсхәт абый Хисмәтов шулай ук, Илдус безнең Габдрахманов, Айрат Арслановлар, алар бөтенесе катнашалар, чөнки монда мәҗбүри дип әйтегендә өлкәннәргә мәҗбүрият юк монда. Юк, сез әйтегез, профессиональ якыннан кеше сүнә башы, кими башы дидегез, әгәр дә беләсезме, мин күнегүләрне үтмәсәләр диде. Шуңа сорау шундый. Менә 50дән узган актерлар дип әйтегендә, аларның уже канына сеңгән, алар 2, 3, 5, 10 минутта үзләрен кили алалар шулай ук. Мин әйтмим яшьләрдә бу әйбер теге кили алмый дип. Эш башка да монда әйбит. Чөнки күнектерү дигән әйбер, еллар буе күнегелгән әйбер, ул гадәткә керә, гадәт ул китә. Моңа кадәр безнең теге Камал театрында кайбер шырда булып алды, менә шулай, инде соңгы елларда ул тәртипкә керде. Булып алды, бетте, сәхнә теле һәм ниләр, вокал ниләре булды алар. Сәхнә теленнән чират теге ничектер менә шулай булды, булмады, булды. Шулай, хәзер инде ул
тәртипкә салынды. Ал безнең театрда гына шулай барамы? Менә бу сәхнә теле күнегүләре спектакль алдыннан башка театрларда да шулай ук сәхнә телен алып баручылар бармы, белмисезме? Алып монда нигездә менә шундый тәртипкә кергән дип әйтик инде, гадәт уже салынган Камал театрында, татар театрларыннан башкаларында мин әйтә алмыйм. Ә инде урыс театрларының күбесендә бу шулай ук бара. Сәхнә теле бара. Сәхнә теле бара, спектакль алыннан, разминки ясау, тавыш күнегүләре, там дикцион күнегүләре һәм башкалар. Монда инде башка театрлар өчен мин әйтә алмыйм. Белмим. Бәлки актерлар үзара эшләрләрдер, ә булай махсус менә укытучы белән дип әйтик инде, кем беләндер, андый әйтә алмыйм. Инсафа, безнең 23 минут вакытыбыз калып килә, шуңа күрә хәзер вакыт тиз чаба, шуңа күрә мин хәзер киләсе кунак белән таныштырып китерим. Безнең бүген шулай Камал мәктәбенең кунагы Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институтының 3нче курс студенты Низамиев Искәндәр. Хәзер аңлатам ни өчен без Искәндәрне чакырабыз. Бүген Искәндәр белән Инсаф абый бергә безгә сәхнә теле күнегүләрен күрсәтәчәкләр. Сез дә дуслар шулай кушыла аласыз, безнең белән бергә сәхнә теле күнегүләрен үтә аласыз. Ә Искәндәр инде сезгә күрсәтер ничек сәхнә телен ясалганын. Искәндәр әйдә, менә шунда безнең берәр ничә кеше шунда сыйышырбыз әйе. Чөнки без телефонга булгач инде дуслар шулай кысылыбрак утырабыз. Техник ниләрне әле киңәер мөмкинлекләр алды. Берәр урындык табып килим алайсың хәзер. Искәндәр алып килсәң бигрәк шәп булыр. Хәзер бер инде күнегүләр үтербез. Соңыннан дуслар сезнең калган сорауларыгызга вакыт калгач җавап биреп барырбыз. Рәхмәт барыгызга, сорауларыгызны актив рәвештә биреп барасыз. Хәзер инде күнегүләргә күчәрбез. Без Искәндәр инде 3нче курсын тәмамлап килә, безнең институтта укучыларыбыз 3нче курсын тәмамлап килә Искәндәр. Без алар белән шактый күнегүләр дип әйтик инде, шактый материал уздык. Менә бу пандемия, коронавирус вакытында ничектер дистанционно эшлибез. Ай ярыммы инде, хәзер 2 ай күрешкән юк, бары тик экран аша гына дигәндәй. Тиз әйткечләрне без һәр вакыт әйтеп телне күнектереп торабыз, чөнки анда авазларның әйтелеше дә, мәгънәне дә җиткерергә кирәк була. Искәндәрдә нәрсәң бар? Пандемия вакытында шулай ук дәресләр барды. Әлбәттә бара, туктамый, аларны туктатып булмый. Мин бир алам үземнең микрофонны. Әйдә, ничек булса да ярый. Давай, Искәндәр. Әйдә, мин монда утырам алайсың. Син әйдә күчеп утырсагыз да бар. Утырмына шунда. Мин тегендә уртага утырам. Наушник. Шактый күнү безнең инде тел хөрмәт кешеләр, тиз әйткечләр дип әйтәбез. Алар шулай ук менә актерлар өчен авазларны чиста, саф әйтергә һәм аңлаешлы әйтергә ярдәм итәләр бу күнегүләрне. Әйдә, Искәндәр, берәрсе бар, микрофонга сөйләт өлкә. Сабир сары сакалын селкетеп, сары сарбайын ияртеп, астына сары салам салып, иснәп самасат тәмәкесен суырып барганда, сары сакаллы Сабирның сары сакалына самасат тәмәкесеннән сары ышкын төшеп, сары сакаллы Сабирның сары сакалы пыскып яна башлагач, сары сакаллы Сабирның сары сарбайы сары сакаллы Сабирның астына салган сары салам астына кереп пысты. Сары сакаллы Сабирның сары сакалы пыскый, сары сакаллы Сабирның астына салган сары салам астында сары сакаллы Сабирның сары сарбайы мышный. Әлбәттә, Искәндәр 2 тапкыр тизлекне арттырырга була бу чиракта бит. Сабир сары сакалын селкетеп, сары сарбайын ияртеп, астына сары салам салып, иснәп самасат тәмәкесен сурып барганда, сары сакалы Сабирның сары сакалына самасат тәмәкесеннән сары ышкын төшеп, сары сакалы Сабирның сары сакалы пыскып яна башлагач, сары сакалы Сабирның сары сарбайы сары сакалы Сабирның астына салган сары салам астына кирип пысты. Сары сакалы Сабирның сары сакалы пыскый, сары сакалы Сабирның астына салган сары салам астында, сары сакалы Сабирның сары сарбайы мышный. Шулайрак булай бит. Двоечник китаптан карап. Китаптан түгел, алар беләп монда инде каушап калгандыр. Юк, алар бу без 2нче курста тапшырдыкмы тиз әйткечләрне. Хәзер инде безнең бара поэма күләмле әсәрләр белән эшлибез, шулай ук күләмле әсәрләрне ни өчен алырга тырышабыз. Фикер дигән әйбер алып барырга тиеш булалар, алар тутарга тиеш булалар. Әйтик, бер поэма 15-20 битлек поэма да, анда бит инде төрле сюжеты була.
Менә шу сюжетны һәм фикерне алар тамашачыга җиткерә белергә тиешләр. Актер бу әйберне өйрәнмәсә, студент вакытында бит ниндер нигезләрен алмаса, сәхнәгә чыгып кына уланы тиз генә үзләштерә алмый, чөнки режиссер ул үзенең максатын куя бит, аны ул үтәргә тиеш ул актер. Менә шул чиракта, менә шул нигезләре бирелә. Укыганда һәм мастерстводан бу чиракта, һәм сәхнә теленнән бөтен предметлардан соңыннан инде алар үзләштерә башлыйлар, ныклап профессиягә кирип китәләр. Тагын бер күнегү булса, шуның белән дәвам итеп, мич башында җиңел генә. Так. Или иптәшләр монда нәрсә? Мич башында биш мәшен үләсең. Юк, без сез эшләмибез. Без сез эшләмибез. Без эшләмибез, итекчебез үзебез, эшебезгә икебез, бүлешмибез безнебез, без сез калгач беребез, без бирәбез аңа без, юк безнең өченчебез, без сез калды беребез, без киләбез сезгә без, сез бирегез безгә без. Без дә без. Монда без әйбит без һәм без алар без бит инде урысча әйткәндә мы һәм икенчесе без шилы дип әйтәбез урысча бит. Менә шуны аерганда мәгънәндә җиткергә кирәк була. Менә излеклек дигәндә менә шайбер инде мәгънә басымы, сүз басымнарын әгәр дә без дөрес бирәбез икән, интонацион дип әйтәбез. Менә шул вакытта тиз генә әйткәндә дә тамашачы, тыңлаучы аны аңларга тиеш бер әйтүдә. Менә шундай әйберләрне күнектерәбез. Башта без сөйләп киткән ик сүзнең мәгънәсе турында, аның нинди кудрәткә ия булу турында. Сүз генә түгел, мин студентларга да әйтәм, артистларга да әйтәм, инде бу чиракта һәрбер аваз ниндер мәгънә алып килә бит. Чөнки табигый сүзнең кайдан килеп чыкканын, кайчан ничек сөйләшә башлаганын фаразлар күп, мин белмим, беркем дә әйтә алмыйдыр миңа калса. Әмма дә ләкин шундый бер теория бар бит инде, фараз кеше табигать күренешләренә, хайваннарга охшатып сөйләшә башлаган дип әйбит. Әгәр дә без алсак һәрбер авазны авазын гына алыйк, авазы ул нинди чиракта без авазы белән сөйләшә алабыз әйбит. Авазы нинди мәгънәгә ия. Яисә авазы, яисә авазы әйбит. Нинди кошларда, нинди җәнлекләрдә, нинди табигать күренешләрдә менә шу авазлар яңгырашын без ишетәбез, миңа калса кеше шулардан ничектер охшатып менә шулай сөйләшә башлаган дигән минем үземнең фикерем бар бит. Андый фикер миндә генә түгел инде. Һәм инде менә әйтик, бүре. Ничек сөйләшәме ул бүре, юкмы? Үзенең телендә сөйләшәдер инде. Нинди телдә сөйләшә ул, Искәндәр? Ничек иттерә бүре? Улый әйбит. Улый. Ләкин бүренең улавы төрле бит. Әйе. Куркыпмы? Бар ачлыктан, бар шатлыктан. Бар ачлыктан, бар шатлыктан, бар куркытудан төрле әйбит. Менә шуңа күрә кешеләр сөйләшкәндә дә бер үк сүз әйбит. Әйтик, без рәхмәтне әйтәбез икән әйбит. Рәхмәт. Яисә рәхмәт. Рәхмәт. Төрле интонациядә әйтәбез. Менә шу кешенең ичке хис тойгылары безгә бирә менә шу мәгънәне. Авазлар тизмәсе генә түгел, әйт безнең тойгыларыбыз аңлата, нәрсә турында әйтергә теләгәнебезне. Менә шуңа күрә монда мин һәр вакытта әйтәм, һәрбер аваз мәгънәгә ия дип. Әгәр дә без авазларны йотабыз икән, төшереп калдырабыз икән, менә сөйләмдәге кимчелекләр дибез әйбит. Йотыла авазлар. Әгәр дә бер аваз йотылды икән, мәгънә бөтенләй үзгәрә. Басымны дөрес куймадык икән, сүзгә мәгънә бөтенләй икенче төсмерне ала бит. Шуңа күрә күбрәк безнең авазы, авазы, кыска авазлар йотылучан, аларның табигате шундый. Һәм актерларның да кайбер чиракта сәхнәдә менә шу авазларның йотылу чираклары бар. Нәрсәдән килеп чыга, әлбәттә, ул телне күнектергә кирәк. Менә шу колак ишетергә тиеш сөйләгәндә бит инде әйткәнеңне, авыз сөйләгәнне колак ишетергә тиеш һәр вакытта да. Һәм инде сулыш, тавыш көче дип әйтеп киттем бит башта, мин әйбит, менә безнең опора, кырсак мускуллары, касык дибез, менә шу мускуллар әгәр дә эшләми икән, безнең шәлпрәйгән икән әйбит, алар нык түгел икән, бу чиракта инде тавышның яңгыравы дип әйтик инде ишетелми, тамашачы ниндер авазлар тизмәсен ишетә, сүзнең мәгънәсен аңламыйча кала, чөнки авазлар йотылырга мөмкин. Инсаф абый, мин сезне бүлдермен. Ярый, бүген Искәндәр, рәхмәт. Искәндәр, бүген безнең Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институтының 3нче курс студенты Низамиев Искәндәр безнең белән кунакта булды. Рәхмәт сиңа, Искәндәр. Шулай торып дәвам итеп, үзебезнең туры эфирны, ниһаять,
Үземне ишетә башладым. Колак ишетергә тиеш дигәннән. Так, димәк, сораулар. Монда сораулар җыелды. Безнең әле 15 минут вакытыбыз бар. Кайбер җырларда, так, моңарчы монда так. Кайбер җырларда сүз басымы дөрес түгел, чөнки музыкасы туры килми, сезнеңчә бу телне бозу түгелме дип сорау бирә Хисмәтуллин. Бу очракта Әсхәт абый Хисмәтуллин түгел. Аңладым. Әсхәт абый ул бик дөрес җырлый. Сүзнең мәгънәсен белеп, тәмен белеп дип әйтик. Киен сизеп тоемлап, менә бу тоемлау дигән әйбер бар. Әлбәттә, музыкаль такт белән һәм инде сүз басымында туры килмәскә дә мөмкин. Ләкин барбер мәгънәне җиткерәләр анда. Мәгънә әгәр дә кеше татарча белә икән, ул тоемлы икән дип әйтик инде, эчтәлеген белә сүзнең һәм җырның текстның ул барбер мәгънәсен җиткерә. Әйе, ул кайбер очракларда ничектер менә туры килмәскә мөмкин теге музыкаль басым дип әйтик инде бу очракта һәм сүз басымы, әмма дә ләкин безнең ныклы татарча белгән кеше барбер сүзне җиткерә мәгънәсен. Менә Рөстәм абый Яхиннар әйбит, Фазил Әхмәтовлар дип әйтик инде өлкән буын, аларның җырларында язган көйләрендә ничектер мәгънә туры килә бит нигездә. Илһам абый Шакиров та җырларында аңлаталар. Кыскача гына җаваплар биреп барыбыз. Инсаф Абдулла нишләптер телевидениедан югалып торды. Хәзер без аны кабат күрә башладык. Кая югалды икән ул дип сорау бирә Камал Артем. Кая югалды, менә иш каршыгызда утырам, мин бар югалмадым. Беләсезме, 2008 елда мин телевидениедан бөтенләй киттем. 7 ел булды инде, 8 елдан әйбит бар тик укытучы эшенә генә күчкән мин, аннан соң инде тагы менә шулай чакырып алып, мин инде телевидениедә хәзер эшләдем, башта манзара тапшыруында, хәзер инде мин ничә ел икән инде татарлар тапшыруында алып баручы булып чыгыш ясым дип әйтергә кирәк бу очракта. Бер карасаң, беләсезме, менә бу сорауга бер телевидение белән генә бит тормыш тукталмый. Һәркем ничектер менә һәр кешенең үзенең эше һәм ул аны бик оста башкара, яратып башкара бит. Була шундый вакыт, җитте, булды дигән моментлар бит. Күрәсең инде миңа да шундый әйтик, ял дип әйтик, мин нәрсәдер кирәк булгандыр. Радиода эшләргә күбрәк ошыйдымы сезгә телевидениедамы? Чөнки телевидениеда үзеңне ничектер тутарга кирәк, бизәнергә, киенергә, радиода шулай да микрофон һәм кулак наушникына. Ул вакытта безнең наушниклар юк иде, без туры шул микрофонга эшлидек, ул хәзер диджейлар утыра наушниклар. Минем әйтәсем килә инде. Аңладым инде. Беләсезме, эшләү дигәндә мен ничектер ошыйшамы дигән менә син сорау биргәч, хәзер уйланып калдым. Андый сорау миндә булмады. Мин һәрбер эшне яратып башкардым. Чөнки радиода ул икенче бер үзенең теге мөмкинчелекләре дип әйтик инде, телевидениедә бөтенләй икенче, шуңа күрә мен икесендә яратып башкарам, шуңа күрә мен ул ничектер ул сорау ничектер башыма килгән юк. Сулышның дөрестлеген ничек аңларга дип сорау бирә Гөлүсә Сөнгатуллина. Гөлүсә туташмы ханымы дип әйтик инде, әгәр дә күз каршына басып әйбит дип суласагыз, демәк бу дөрес түгел дигән. Безнең диафрагма белән сулыйбыз дибез, әгәр әлбәттә диафрагма белән суламыйбыз, теге үпкәнең астында микрофонга сөйләсәгез. Өйрәнелгән теге сверхчувствительный микрофоннарга сөйләп. Аңладым. Biz sizning uchun maxsus sверхчувствительный микрофонны икенчесендә куербыз. Диафрагма белән сулыйбыз бит. Безнең сулаганда аска безнең ишебез әз генә бүлтәеп чыга дибез бит. Сулаганда күкрәк безнең күтәрелергә тиеш түгел. Менә мен нәрсә сулаганда корсак белән яисә диафрагма белән сулыйбыз дибез. Тагы бер әйбер бар. Борын белән сулыйбыз инде бит, авыз анда катнашмый. Безнең сулау органы ул агзабыз бары тик борын гына. Авыз белән дә алабыз сулышны, әмма дә ләкин нигездә борын. Нәрсә белән итәргә, сулаганда без аска алабыз. Әгәр дә ниндер әйберне салабыз икән берәр савытка, без бит астан тутыра башлыйбыз савытны. Өстән түгел бит. Өстән түгел. Монда да шушы әйбер.
асқа сулыш алдык бит. Просто курсак мускулларын әзерәк бушатып кына куярга кирәк. Монда булырга тиешле. Монда калырга тиешле. Монда күкрәк селкенергә тиешле ул сулаганда гына. Менә мин үзем шәхсән духовой оркестр татарчасын тынчык була. Тынлы оркестрга йөрдем, саксофонда уйнадым. Мин анда безне өйрәттеләр авыз белән суларга, шулай курсакка. Минем шулай ул калды җырлаганда да мин хәзер авыз. Чөнки безнең тулы сулыш дип әйбит, ул күкрәк белән дә күкрәк мускул кабырга һәм күкрәк өлеше дә кабара. Менә бу очракта, менә бу киң безнең тулысы белән астан үпкәбез һава белән тулырга тиеш. Әмма дә ләкин шулай ук ул тынлы оркестрда тынлы кораллар белән уйнаганда әлбәттә тирән иттереп алырга кирәк, күбрәк кирәк әйе. Ә инде сөйләгәндә без дозированный гына сулыш алабыз. Күпмегә кирәк фразаны беләбез бит. Кычкырганда гына күп чыгарабыз. Кычкырганда да аны бик күп чыгарга кирәкми. Ана күпмегә нитәсең? Исәплисең, шул кадәр генә алырга кирәк. Ул шулай күнектерелә сулыш. Фразалап дип әйтәләр. Озын фраза, кыска фразаларга сулыш алып. Инсаф абый сәлам дип яза Альмир Рос, Фаил Сафиуллин сәламнарын җиткерә. Әлмәтлеләрдән сәлам Инсаф абый дип яза. Закия Хисамова сәлам ди. Сәлам барыгызга дуслар. Татар кызы 2018 Екатеринбургтан зур сәлам. Сезнең шәп дәресләрегезне хәтерлим дип яза Альмир Рос. Шулай Әлмирә буладыр инде. Привет дип яза Гульниса. Инсаф абыйгызга мин дә әле барып дәрес алдым, бик дөрес, һәр вакыт үз өстендә эшләү кирәк дип яза Розалия Закиева. Дилбәр сәламнарын җиткерә. Омскидан зур сәлам дип яза Гульниса. Шулай ук так. Монда бик күп язганнар. Бик күп язалар, шулай театрыбызның яшь актрисасы да безнең белән менә Гүзәл Гүлвердиева. Монда смайликларын җибәргән сезгәдер инде булса шәхсән. Афәрин Инсаф дип яза Зин Фуруза. Бик аңламадым. Зин Фуруза. Ого дип һәр сорауларга җитәрбез микән юкмы? 2 ел эчендә сәхнә теле бөтен яктан алып бетереп булмый. 2 ел эчендә сәхнә телен бөтен яктан да алып бетереп булмый. Теләге булган кеше кайдан һәм ничек өйрәнә ала ул сәхнә телен дигән. 2 ел эчендә әлбәттә әзерлеге булмаган кеше алып бетерә алмый, әмма дә ләкин нигездә шуның белән генә шөгыльләнгәндә аны алып бетергә дә була. Ләкин алга таба шушы алып бетергә дип инде нигезләрен алырга була, алга таба аны әлбәттә үстергә кирәк була. Безнең театр уку йортларында ул программада 4 ел каралган. Шул 4 ел дәвамында без адан яга хәтле дип әйтик инде. Авазлардан башлап, сузыклардан әйтик, айрым баларны өйрәнеп, күнектереп телдә бит. Безнең битен лаштыру дигән әйбер бар, о белән авазын дөрес әйтмиләр, әйтик. Кыш дигән һәм куш дигән сүзне без кыш әйбит була да китә. Менә шундай әйберләрдә күнектереп, җирле сөйләмдә шулай күнегелгән, аны кеше үзе айыра сөйләшкәндә, әмма дә ләкин без бит сәхнәдән сөйлибез икән, куш белән кышның аермасы бар бит инде. Менә монда авазларның мәгънә аеру очрагы дип әйтәбез инде. Аны татарча белгән һәркем үзе утырып та өйрәнә ала дип әйтик инде. Аның янында укытучы кирәк әлбәттә. Дәүләт җитәкчеләре сездә өйрәнгәннәре булдымы дип яза Зин Фуруза. Исемегезне дә язсагыз, рәхмәтле булыр. Дәүләт җитәкчеләре дигәннән, белмим, безнең бәхеткә дип әйтик инде, беренче ниләребез, хуҗаларыбыз, алар татарчаны бик әйбәт беләләр. Аларга өйрәтү кирәкмидер дә дип әйтәм инде бу очракта. Чөнки булай юк, миндә андый өйрәнгән кешеләр булмады. Бар берничә кеше алар белән айрым менә шулай дәресләр белән алып барган булды. Нигездә бит безнең проблема дип әйтик, бу очракта менә проблема ул бит инде. Проблема татарныкы түгел, менә телгә килеп кергән ул проблема бит. Монда мәшәкать дип әйтик, инде кыенлык дип әйтик татарча. Татар телен белмәү
Мына бу очракта инде филологлар белән эшләүчеләр анда инде безнең Аллаһка шөкер бар. Менә Фәрит абый Мөхәммәтшин безнең бик матур сөйли. Ул кемдә өйрәнгән икән шул хәтлек? Аның янында Табыйгыймы аның? Сөйләме Фәрит Хәйруллович әлбәттә татар мөхитендә үскән, ләкин гаиләсе дип әйтик инде татарныкы, ләкин мөхиттә ул хәтерем ялгышмаса урыс мөхитендәрәк үскән кеше, табигатендә салынган кеше барып үзенекен менә татарлыгын чыгара ала дип әйтик сөйләмендә. Ул бүген көндә бик матур сөйлә, бүген көндә генә түгел, күптән инде матур сөйләшә татарча. Ул алып барышы булырым, алып барышы була алырым. Әгәр алар дәүләт җитәкчесе булып торалар икән, инде алар сәхнәне генә алып бара алалар. Аның Фәрит Хәйрулловичанда аңа киңәш бирде, татар телен әйбәт белгән ханымнар, әфәнделәр булды, шуңа күрә һәм ул киңәшләренә дип әйтик кулак сала торган кеше, һәм ул бер вакытта да белмәгән әйберен сорарга уялмый торган кеше, ул белергә тели. Менә нәрсәсе белән мин студентларга да әйтәм, белмәү гаеп түгел, белергә теләмәү гаеп дип. Нәрсә белмис икән сора, излән. Шул вакытта син телне өйрәнәсең. Яки белмичә кылану. Беләм дип кылану. Сезнең дәресләрне Нәүрүз форумында алып буламы дип сорау бирә безгә Райхан. Шулай Камал театрыбызның яшь студенты форумында онлайн алып барылачак. Юк, монда безнең образовательный дип әйтә, уку форумы бит инде быелгы Нәүрүз онлайн формада үтәчәк. Юк, мин анда юк, мин үзем укучы буларак катнашам. Чөнки һәр вакыт өйрәнергә кирәк. Менә без Камал театрына бу очракта дип әйтәйем, беренче чиратта рәхмәтле булырга тиештер. Шушы Нәүрүзне спектакль карау, теге тамаша кылу гына түгел, актерларны шушы театрда эшләүче, анда бик күп цехлар, музыка бүлеге, әдәбият бүлеге дип әйтик инде, актерлык, сәхнә теле һәм башкалар, менә шуларны 2 елга бер безнең Камал театры дөнья күләм билгеле шәхесләрне, атаклы шәхесләрне чакырып, Камал театры артистларын гына түгел, бөтен төрки халыкларның театрлардан актерларны һәм башка профессия кешеләрен укыта. Бу теге квалификацияны күтәрү дип әйтегез бу чиракта, чөнки кайдадыр яңа технологиялар бар икән, без аларны белергә һәм үзебезнең татар театрына яраклаштырырга тиештер дип уйлыйм. Менә шу күздән чыгып ул эшләнгән әйбер. Сез профессиональ алып баручы буларак соравым шундый, миңа нинди киңәшегезне бирер идегез? Минем дә менә алып баручы буларак ниндидер үземә дәресләр аласым килә, менә нинди киңәшләр бирер идегез миңа? Киңәш дигәндә бу очракта алып баручы бүген көндә аның вазифасы бик күп дип әйтик инде. Зур вазифа йөкләнгән бу очракта. Мин кайбер вакытларда тыңлыйм да, радиоларны мин тыңлаганым юк, дөресен әйтәм, ныклап әллә нигә бер тыңларга туры килә. Һәм алып баручыларның бу очракта нәрсә сөйләгәннәрен үзләре аңлый микән дигән фикер туа башлый. Аларга урысча әйткәндә лишь бы сөйләргә булсын. Туры эфир барабыз, Татарстанның бәйсезлеге көне 30 август бит инде безнең. Бу Ленин мемориалында без Ли Михайловна Загидуллина белән икәү, мин татарча, Ли Михайловна русча алып барабыз. Хәзер минем сүзем бетте, Ли Михайловна әйтәм, сүзем бетте, нәрсә эшлим икән? Сүзең юк икән, индәшмә диде. Бу миңа гомерлеккә сабак булып калды. Сүзең юк икән, индәшмә. Ике кешедә дә сүз булмасын эшләргә. Ну, анда кемдер эләктереп ала инде. Ну, бу телевидение, анда бит инде видеоряд дигән әйбер бара, туры трансляция, анда тамаша, халык, шуңа күрә анда сүзең юк икән, әйтер өчен генә, буш тормасын өчен генә дип әйбит, теләсә нәрсә сөйләү ул үзеңнең җүләрлекне күрсәтү генә. Бу чиракта теге урысларның индәшмичә калсаң, акыллы булып күренерсең дигән ни әйтәме туры. Һәм туры эфирда бит ничектер вакытта ул узак бара кебек. Менә нидер шулык пауза. Юк, узак бара безнең. Хәзер 1 сәгать вакытыбыз узып та китте бит. Без әле
нәрсә турында сөйләшкәнебезне мин теге Юк, сез аңламадыгыз. Мин аңладым, паузалар, Кыенлык паузалар. булганда вакыт озак кебек, кеше өчен ул 1 секунд, безнең өчен ул 15 секунд кебек. Бер сәгать булырга мөмкин. Беләсең, Илдар, әгәр дә эфирга чыкканда синең әйтер сүзең, фикерең бар икән, ул чиракта син аны барып йөреп чыгарасың. Менә бу алып баручыларның ялгышы нәрсәдә? Килгән кунакның дип әйтегәндә, яисә инде теманы алар белеп бетерми. Ана кемнәрне чакыралар? Фәлән яра килгәч, фәлән тигән, шулай гына булыр. Юк. Син аны әзме күпме ул кеше турында мәгълүмат тупларга тиеш буласың. Хәзер интернет челтәрләре күп. Һәр хәлдә син Инсаф абый бүлдерәм, гафу итегез, безнең 1 минут кына вакыт калып килә. Шуңа күрә тамашачыларга теләкләрегезне җиткерсәгез, дуслар, булган сорауларга җавап биреп өлгермәгән өчен гафу итәрсез. Барлык булган сорауларыгызга җавап бирергә тырыштык. Шуңа күрә Инсаф абый бер теләк белән минем Инстаграмга кирсеннәр дә, шунда сорауларны бирсеннәр, рәхәтләнеп җавап бирермен. Ничек Инстаграм аталасыз? Инсаф Абдулла дип аталам икән, каралы. Күзем күрми. Мин дә күрсәм. Менә Инсаф абыйның аккаунтыннан гына язырбыз. Хәзер менә монда җитешсәк, ул күрмәстер инде. Чөнки вакыт бетер. Теләкләр, беләсезме нәрсә, Илдар, бу чиракта үзеңнең татар милләтеннән икәнең белән горурланырга кирәк. Горурлану нәрсәдән башлана? Тарихын белергә кирәк. Безнең халкыбыз кызганычка каршы күбесе тарихны белми. Һәм тарихны безгә мәктәптә укытмыйлар, татар тарихын. Тарихны укыталар, история России дип әйтеп, ләкин Россия тарихын татар белән бәйләмиләр. Россия тарихы ул татарсыз берничек була алмый. Татар дип әйтү генә түгел, төрки халыклар белән бергә үскән. Әгәр дә инде төрки халыкларның тарихын кертеп урнаштырсаң, анда кызганычка каршы башка халыкларга урын калмаска да мөмкин. Шуңа күрә тарих бер яклыгына өйрәнелә, һәм без үзебездә сизмәстән, белмәстән әбит шушы башка кешенең бөеклегенә ышанып дип әйтегәндә, инанып яши башлыйбыз. Үзебезнең тарихыбыз юкка кала, юкка чыгып кала. Менә шу тарихын белгән кеше ул татарлыгына кайта, ул телен дә өйрәнә, һәм инде син аны аннан соң татардан аерып ала алмыйсың. Мин менә шуңа күрә үзебезнең тамырларны һич югында шәҗәрәгезне өйрәнергез дип әйтәсем килә. Инсаф абый, рәхмәт безнең белән бүген кунакта булганыгыз өчен. Бик күңелле булды. Шулай ук тамашачылар да яздылар, бик күңелле эфир булды дип. Рәхмәт сезгә. Сезнең инде күп кенә укытып чыгарган укучыларыгыз да бүген карап утырды. Дуслар, без сезне киләсе эфирларда көтеп калабыз. Иртәгә сәгать кичке 7дә безнең булачак Динә Закирова һәм шулай ук бер секундга булачак безнең Айгүл Зайнуллина, алар белән бергәлектә концертлар үтәчәк. Дуслар, безнең белән бергә булыгыз. Инсаф абыйның Инсаф абый Абдуллинның дип әйтте. Анда мине күрделәр. Анда тиз табырсыз дип уйлыйм, дуслар. Рәхмәт, без шуның белән бүгенге эфирны туктатабыз. Сорауларыгызга җавап биреп өлгермәгән булсак, гафу итәрсез. Рәхмәт, барыгызга сау булыгыз.